Исәннәрмесез, саулармысыз? Эфирда шоу без тапшыру һәм аның алып баручысы мин Гөлназ Сәфәрова. Бүген без сәхнә кешеләре өчен генә түгел, бөтен татар халкы өчен кызыклы тема уен кораллары темасын алырга булдык. Димәк, җырчылар нинди уен коралларында уйный белгәнлеген бүген бергәләп ачыклыйк. Хит-парадыбызны япь-яшь шибәр Вероника Кузнецова ачып җибәрә. Нинди уен коралында уйный аласың сорауына Вероника фортепианода һәм нервыда дип җавап бирде. Мондый яшь шибәр туташка нервыда диюен гафу итәрбез. Һәм аны хит-парадның 10нчы урынына урнаштырабыз. Ишетмим сүзләреңне, күрмим мәне күзләреңне, күзем генә белем ничекләр төзгәнемне. Күнәгә чакырмадың, тындырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле инде йөрсең, юкка бушка типмәгән. Күңелем минем талыга кунмасын, кызлар сәле юлында гомерләре узмаса. Күнәгә чакырмадың, тындырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле инде йөрсең, юкка бушка типмәгән. Күнәгә чакырмадың, тындырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле инде йөрсең, юкка бушка типмәгән. Күнәгә чакырмадың, тындырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле инде йөрсең, юкка бушка типмәгән. Менә 9нчы урын хуҗасы Венера Шәмиева кечкенәдән үк музыка уен коралларына битараф түгел. Бер тапкыр шулай яңа өйләренә күченгәч, ул яңа өйнең рәшәткәләренә кыл сузып, аларны думбра итеп күз алдына китереп уйный торган булган. Венерага әлеге уен коралына мәхәббәт әтисеннән күчкән дип саный. Әтисе уен коралларында уйный белми белүен, ләкин ул бүтәннәргә охшамаган итеп, үзенчәлекле итеп сызгыра ала. Һәм хәтта аның сызгыруына карап, Венера әтисенең кәефен дә билгели торган булган. Ә инде үсә төшкәч, Шәмиева профессиональ рәвештә фортепианода уйнарга өйрәнгән. Шуңа күрә дә Венера өчен фортепиано ул хобби гына түгел. Нәкъ менә шуңа күрә Венера Шәмиевага хит-парадның 9нчы позициясен тапшырабыз. Төсің қалады, сенің қолың тиген бүтін нәрселерің, яраланған жан үзәр үшін қалады. Өзің кеттің, үйде яңрап сөзің қалады, соқмақларға жанып басқан ізің қалады. Йылатырға түрлі шақта әйткен түрлі сөзің қалады. Өзің кеттің, ләкин үйдә син бар әлі, айрылсақ та миңа һаман син яр әле. Яратышып, бәхет эчкән гомерләрнең кире кайтмасар жанга явар әле.
Ötüşken gümürlerinin Kiri koytmazlar canıga yawar eli Kiri koytmazlar canıga yawar eli Уен құраллары темасына қоғылышлы хит парадыбызны алға таба давам етейік. Лейсен Гимаева баян һәм пианино белән бик дус. Шулай ук гитарада да біраз уйнаштыргалы икән. Башка музыка уен құралларын үзләштерүне ул исә кирәк түгел дип саный. Белгәннәремне шомартсам, шул җитәр иде ди Лейсен. Ә менә аның тормыш иптәше шоумен Булат Байрамов берничә уен коралларында уйный белә. Беренчедән ул дипломлы баянчы. Икенчедән әле иптәш Байрамов оста итеп гитарада һәм ирен гармонында да уйный белә. Һәм шулай ук әле ул мәктәп елларында, дружиналарында барабан да кагып йөргән. Хәзер исә Байрамов шулай ук гитарада уйный белү белән генә шикләнергә җыенмый. Киләчәктә ул саксофонда уйнарга өйрәнергә тели. Һәм бу өлкәдә хәтта үзенә өйрәтерлек укытучы да тапкан. Нәрсә дип әйтим? Булганнан бар да була. Нәкъ шуңа күрә дә без Лейсен Гимаева һәм Булат Байрамов парына хит парадның 8нче урынын тапшырабыз. Yaratıpla mini duymıysın Dilden kilegen, eşten de kilegen Düymegine kuldan düymeysen Min jırlasam seni bitbiysen Kıyım matur tugül demiysen Şilegine kurra kopkaşı, kopkaşı Sen sayrasan min ol tınlauşı, tınlauşı Sen bidimin adın ya tutkası, tutkası Yabılmasın bәхет қапқасы Минем үшін сайрар сандуғаш Мен арахат янда сені бұлғаш Түнлерімді нұрлы айға тейін Тұрмышымның бүтін жайы сен Шилегіне күрә қопқашы, қопқашы Сен сайрасаң мен ул тыңлаушы, тыңлаушы Сен бедімен адын я тұтқасы, тұтқасы Ябылмасын бәхет қопқасы Шилегіне күрә қопқашы, қопқашы Сен сайрасаң мен ул тыңлаушы, тыңлаушы Сен бедімен адын я тұтқасы, тұтқасы Ябылмасын бәхет қопқасы Қопқашы, қопқашы Сен сайрасаң мен ол тыңлаушы, тыңлаушы Сен бетімен адын я тұтқасы, тұтқасы Ябылмасын бәхет қопқасы Шилегіне күрә қопқашы, қопқашы Сен сайрасаң мен ол тыңлаушы, тыңлаушы Сен бетімен адын я тұтқасы, тұтқасы Ябылмасын бәхет қопқасы Ябылмасын бәхет қопқасы Хит парадның 7нче позициясын алып торучы Ленар Сәфиев бала чагында моңлы итеп, матур итеп курайда уйный белгән. Армия сафларында хезмәт иткәндә исә ул хәтта барабанны үзләштергән. Армия сафларында хезмәт иткәндә ул аның төп вазифаларының берсе булган. Хәзер исә Сәйфиев ни курайны, ни барабанны инде күптән кулына алганы юк икән. Ул фортепиано һәм баянда уйнарга өйрәнү турында хыяллана. Бу музыка коралларында уйнаган көйләр халык күңеленә ничектер айруча үтеп керә дип сөйли Сәйфиев. Миңлама Сәйфиевка хит парадның 7нче урыны. Очрадың да юлларымда гомерлек булдың ярым Сен бит минем йөрәгемдә мәңгегә урын алдың
сен минем бел. Теңлем сені йылдызларға, сен бит минем бірден бір. Лилиям, лилиям диям, бәғірім сені сүйем. Күзләріңә тутырып қарым, яратам мәңгі диям. Күзләрдән алмый күзенә, тормыш яшькә без балалар, шатландырсыннар безне. Лилиям, лилиям диям, бәгырем сине сөям. Күзләреңә тутырып карыйм, яратам мәңге диям. Лилиям, лилиям диям, бәгырем сине сөям. Күзләреңә яратам мәңге диям. Очрадым да юлларымда, мәхәббәт нурымы дидең. Ялгыз йөрәккә ялкынны, син истәдең бит минем. Лилиям, лилиям диям, бәгырем сине сөям. Күзләреңә яратам мәңге диям. Лилиям, лилиям диям, бәгырем сине сөям. Күзләреңә тутырып карыйм, яратам мәңге диям. Күзләреңә тутырып карыйм, яратам мәңге диям. Яратам мәңге диям. Яратам мәңге диям. Яшь күңелле, мәңге позитив иссе егетләренә чират. Нияз Вәлиевка килгәндә без инде аның гитарист икәнлеген беләбез. Нияз 15 яшыннан бирле гитарада уйный. Һәм әзме күпме хәтта ирен гармунында да шиертә белә икән. Аны моңа беркем дә өйрәтмәгән. Ул барысында да үзлектән өйрәнгән. Ә менә Нияз Вәлиевтан аермалы буларак, Айрат Ильясовта сабырлык әзрәк. Шуңа күрә дә ул кичкенә вакытында гармунда уйнарга өйрәнеп караган карават. Әмма дә ләкин әлеге белемен үстерүгә сабырлыгы җитмәгән. Хәзер исә мин бернинди уен коралларында да уйнамыйм дип сөйләде безгә Айрат Ильясов. Айрат Ильясов һәм Нияз Вәлиев хит-парадта 6-нчы. Сөйкле матурым, сиңа нәрсә булды? Әйт инде оялыма, авылны сагындың. Кайтыйк дисең ялда, бер дә каршы килмим. Дөресен әйткәндә, үзем дә бик телим. Авылга, авылга, шәһәрдән тайырга. Авылга, авылга, тынычлык табырга. Авылга, авылга, табигать янына. Балачагымда истә һәр сайын, монча бакча елга, утын җиләк кайын. Көтә иде мине әти авылында, үзе дә ул очып кайта иде анда. Кайда? Авылга, авылга, тынычлык табырга. Авылга, авылга, табигать янына. Авылга, авылга, саф һава суларга. Сине куандырмый, эштән өйгә кайткач тынычланып булмый. Көндә йокы туймый, әгәр сызлы йөрәк, димәк дустым сиңа инде күптән кирәк. Авылга, авылга,
Шәһәрдән тайырга, авылга, авылда, тынычлык табырга, авылга, авылга, табигать янына. Арча мамадышы, зәй кукмара, питреш теләче, лаеш саба, сарман балда, ширмешән буа, җилдык утырдык, киттек алда. Аула, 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 киттек алда, тынычлык табырга, авылга, авылга, табигать янына, авылга, авылга, саф һава суларга. Тагын кайсы җырчыларның нинди уен коралларында уйнавын без бераз соңрак белербез. Ә хәзер реклама, реклама, реклама. Хит-парадның беренче бишлеген гитаралы егет ачып җибәрә. Бу Илназ Сафиуллинда, Алмаз Гайфуллинда түгел, ә Мөнир Рахмаев. Әйе, җырчы Мөнир Рахмаев та гитарада уйный белә икән. Беренче булып әлеге уен коралында уйнау теләге аның үзендә түгел, ә апаларында туган. Апаларының сүзләренә колак салып, әтисе Мөниргә гитара алып биргән. Мөнир хәтта гитарада уйнап җырлаган беренче җырында хәтерли. Ул "В траве сидел кузнечик" җыры булган. Ә менә гитара белән сәхнәгә чыгу мәсьәләсенә килгәндә, Мөнир беркемне дә кабатларга җыенмый. Шуңа күрә гитаралы килеш без аны инде күрә алмабыз. Ә менә сәхнәгә оппак киемнән киенеп, оппак фортепиано янына чыгып, берәр лирик музыкаль композиция башкарасын килә ди ул. Әмма дә ләкин бер кичкенә генә проблема бар. Мөнир фортепианода уйный белми. Шуңа күрә дә Мөнир хит-парадта 5-нче. Безнең әле җитез чаклар, яшь тойларны җигәр чаклар, шул чакларның кадерен белеп яшәп калыйк. Безнең әле егет чаклар, таш какадан кагыр чаклар, тимернең дә кызуында сугып калыйк. Яшьлек изләре артта кала, ә мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Яшьлек изләре артта кала, ә мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Безнең айга менәр чаклар, күктән йолдыз үзәр чаклар, шул йолдызның нурларында йөзеп калыйк. Безнең әле матур чаклар, яшь кызларны кочар чаклар, шул мизгелләрнең рәхәтен татып калыйк. Яшьлек изләре артта кала, ә мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Яшьлек изләре артта кала, ә мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Бай тирәк, бездән сезгә ни кирәк? Үтсә үтсен яшь гомерләр, биеп калырга кирәк. Без бит татар яшьләре, юктыр безнең ишләре. Әйдә, утырма, безгә кушылып җырла. Яшьлек изләре артта кала, ә мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын.
ашыған топын амалға тоқтапты болса біраз ғұмыр ағышын тыңлар едім қабат яшьлек тавышын тоқтапты болса біраз ғұмыр ағышын тыңлар едім қабат яшьлек тавышын Әміне хит-парадның 4-ші позициясын алып тұрышы жыршы Әлфина Әзғамова har halda meni шын-шынлап шаққа тұрды. Оның нинди ойын құралында ойнауын білсәгіз, сіз де ғажапланырсыз deyip ойлайым. Бақсаң, Әлфина Әзғамова яқшы итеп флейтада ойнай ала екен. Ғұммән әлі эстрадаға шыққаншы, жырлай башлаганчы, Әлфина Әзғамова шушы ойын құралын үзләштірген. Менімше, көпләр флейтада бірәр нинди хин күйін ойнаушы Әлфина Әзғамованы сәхнәдә күрергә теләр иде. Кім біле, бәлкім келешекте ниндидер бірәр нинди концертларында ул чынлап та безгә флейтада ойнап күрсәтер. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, уранда калды сары көз, күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, уранда калды сары көз, күңелдә кара буран. Уятны кабыла алмый, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Уятны кабыла алмый, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Кавыштыр безне урам, сизмисең мени күңелләр, мәхәббәт белән тулган, араларга йылдыз түшәп, кавыштыр безне урам. Уятны кабыла алмый, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Уятны кабыла алмый, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Уятны кабыла алмый, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Уятны кабыла алмый, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Хит-парадыбызның беренче эшлеген яшь талантлы егет Илгиз Шәйхразиев ачып җибәрә. Ул сырнайда, курайда, думбрада һәм хәтта кубызда да уйный белә икән. Тик яшь егетнең төннәр буе думбрада моңлануын күршеләре генә аңлап бетерми икән. Әмма әлеге гаҗәеп уен коралларында уйнарга егетне Сырнай ансамбле җитәкчесе Ринат Галимҗанов өйрәткән булган. Ява яңгыр, бүген урамда калдың ялгыз, беркем юк яныңда, тамма тамчы яфракларга, тамма күз яшьләре, тамма беркем юк яныңда, торасың син яңгыр астында, зинһар
izlerin yuğalta. Damma tamşı yapraklarga, damma göz yaşları, damma bir kim yok yanında. Durasın sen yağmur astında, zinhar bir kulağına, sen özün bilesin şunu. Gözlerinde yana haman suyuşağı, yey dik yaşırma. Gözlerinde yana haman, yey dik yaşırma. Min yalvaram, yalvaram. Хит парадыбызда чират Ринат Рахматуллинга. Бактың исә, Ринат җырлаудан тыш әле күп кенә уен коралларында да уйный белә икән. Мәсәлән, гитарада, синтезаторда һәм хәтта пианинода да уйныйм диде ул. Шунысы кызык, әлеге уен коралларында уйнарга аны беркем дә өйрәтмәгән. Ул барысын да үзлектән өйрәнгән. Башкаларның ничек уйнавын күзәтеп йөргән. Мәдәният академиясендә дәресләр бетеп, класслар бушаганнан соң үзе кирип, уен коралларын барысында күзәтеп, уйнап карый, менә шулай итеп өйрәнгән Рахматуллин. Нәкъ шундый үҗәтлеге һәм тырышлыгы өчен хит-парадның 2нче урыны Ринат Рахматуллинга. Сихрлы әкияттән килгән яшьлегем язып, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикелтәле, сынаулары күп аның, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Сасыйың белән минем атадыр бәхет таңым, син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагын. Яшигәле сөю белән үзеңнең кадерен белеп, һәр адымда безне диям көтсен бәхетсез көн. Шакыр гына мине чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр әле син мине, чыгам синең юлларга, сиңа булган хисләрне
салырмын мин жырларга. Хыянат ялганнан башка яшәп тә була иркем. Күңелемне шатлык били, бердән-берем сине дисәм. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган киселәрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган киселәрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Хит парадның бірінші орында уникаль кіші десем де дұрыс болар. Чөнки ул нинди генә уен коралларында уйный белми. Шып-шын талант Илназ Гарипов булып чыкты. Бу егет шын мәгънәсендә хәзинә. Игътибар белән тыңлагыз, дуслар. Гарипов беренчедән профессиональ баянчы. Ул 4 төрле курайда уйный белә. Татар, башкорт, гарәп курайлары һәм әрмән дудугында да уйный икән. Шулай ук оркестрда эшләгән чорында ул бәрмә уен кораллары өчен җавап биргән. Моннан тыш Илназ Гарипов әле тальянкада һәм гитарада да уйный белә. Ирен гармоны, кварнет, флейта, саксофон белән дә яхшы таныш егет. Менә шундый талант иясенә әлбәттә инде бүгенге хит парадыбызның беренче урынын бик теләп тапшырабыз. Димәк, абсолют лидер Илназ Гарипов. Жер белән күк тоташкандай булды, дөнья чиксез кебек яратканга, яңа көннәр шатлык кына бирә, һәр иртәне сөю ятканга, бу җиһанда сөю генә яши, башка хис юк эзләп яратканга, яңа көннәр шатлык кына бирә, һәр иртәне сөю ятканга. Исем китми хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Синле язмышымна рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер, барыбер. Калганны миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер, барыбер. Очрашуны көткән мизгелләрне ничек аңлатыйм, минутларымны куам ашыктырып, сәгатьләрне шундый яратмыйм, дуга укыгандай күңелемнән исемеңне мең кат кабатлыйм, минутларымны куам ашыктырып, сәгатьләрне шундый яратмыйм. Хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Синле язмышымна рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер, барыбер. Калганны миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер, барыбер. Синең кулларымда, йөрәгемне сиңа бирәмен, тормыш салкыннарыннан сакларга, назларыма сине төрәмен. Икебезгә булсын барыбер юл, башка юллар мин һич теләмим, тормыш салкыннарыннан сакларга, назларыма сине төрәмен. Исем китми хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Синле язмышыма рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер,
барыбер. Калганы миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер. Исем китми хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Синле язмышыма рәхмәт укыйм, калганы миңа барыбер, барыбер. Калганы миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер, барыбер. Инде бүген хит-парадка нәтиҗә ясап шуны әйтә алам. Сәгатьләр дәвамында фортепианода уйнарга яратучы Венера Шәмиева, барабан кагучы Ленар Сәйфиев, электрогитарада шиертүче эссе егетләре һәм әрмән дудыгында уйнарга яратучы Илназ Гариповның күршеләренә мин Гөлнар Сәфәрова ялкынлы кайнар сәлам җибәреп, бары тик сабырлык телим. Һәм шушы урында без шоу-без тапшыруын бетереп торырбыз. Исән-сау булыгыз. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.